Сәлам дуслар, күз ачып йомганчы тагын бер атна узып та китте. Димәк, лайыклы хит тапшыруның тагын бер чыгарылышын тәкъдим итәргә вакыт. Киләсе 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин, Дилә Нигъматуллина булырмын. Башлыйбыз. Дуслар, менә мин уйланып йөрдем дә, үзебезнең шул кадәр бәхетле кешеләр булуыбызны аңладым. Чөнки без һәр вакыт үсештә булган республикабызда яшибез. Килешәсездер? Татарстан Россиянең иң алдынгы төбәкләренең берсе. Бездә ел сайын халыкара дәрәҗәдәге зур чаралар уза. Шул зур чараларны уздыру өчен майданчыклар да җитәрлек. Казанда гына дистәләгән концертлар залы бар. Урын кешене түгел, кеше урынны бизи дисәләр дә, бүгенге тапшыруда концерт майданчыклары турында сөйләшик әле. Хит-парад катнашучыларның нинди залларда чыгыш ясаганы бар? Кайсын үз итәләр, кайсын яратмыйлар? Беренче башкаручыга килгәнче исегезгә төшерәм, лайыклы хиттагы җырларның язмышын сез хәл итәсез. Яраткан башкаручыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Тапшыру дәвамында экранда махсус QR-код пайда булыр. Шулар аша узып, тулырак мәгълүмат алыгыз. Тавыш бирү шулай ук Майдан телеканалындагы ВКонтактедагы рәсми төркемендә дә бара. Хит-парадыбызны матур җырлы гаилә Алсу һәм Азат Фазлыевлар башлап җибәрә. Дистә елдан артык иҗатта булган Алсу һәм Азатның нинди генә концерт залларында чыгыш ясаганы юк. Татарлар яшәгән һәр төбәктә булдык. Сәхнәләрнең төрлесен күрдек. 50 кешелек авыл клубында да, берничә мең кеше сыя торган Мәскәү залында да эшләдек дип уртаклашты Фазлыевлар. Җырлы гаилә фикренчә нинди зал булуы мөһим түгел. Тамашачы җылы кабул итсен. Җырчы өчен иң кирәге шул. Мин дә Фазлыевларның бу фикере белән килешәм һәм сүзне үзләренә бирәм. Лайыклы хитта алар Син дә булут, мин дә булут җыры белән катнаша. Сәңгәр синең күзләр, хәтеремдә сөям дигән сүзләр. Болытларны икәүбез озаттык, вәгъдә биреп мәңгегә яраттык. Син дә булат, мин дә булат, яуыр җиргә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Баллар, яуыр җиргә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Җилкән булыр безгә җылы җилләр, иркәләп һәм назлап иртән исәр. Бездә күктә шулай агылырбыз, ак болытлар кебек ашыгырбыз. Болытсыма синең зәңгәр күзләр, сине генә йөрәк һәр чак эзләр. Күкләргә күтәргән мине болыт, яши хыялымда тик син булып. Син дә булат, мин дә булат, яуыр җиргә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып. Син дә булат, мин дә булат, яуыр җиргә яңгыр булып, йөзик зәңгәр киңлекләрдә яраттык һәм яратылып.
Валерий Назаров Татарстанга күптән түгел генә килеп керде. Ул әле концерт заллары белән таныша гына. Казанда Сәйдәш мәдәният үзәгендә Чаллыда Сары Садыкова исемендәге концертлар залында чыгыш ясаганы бар. Җырчылар залга бәйле түгел. Без тамашачы өчен эшлибез. Тамашачы канәгать булса, безгә бөтен залда да рәхәт, диде Валерий. Башкаручыга әле тагын бик күп концерт майданчыкларында җырларга язсын дип телибез. Лаеклы хитта Валерий Назаров яратып яшәү бәхет җырын тәкъдим итә. Карыйбыз. Я тоже начали. Тормышта бик җиңел түгел табу үзең ишенең. Аббау мәхәббәтсез диләр яратмаган кешене. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Кысылада балык булып күренә. Очраклы кавышудан күпме кеше үкенә. Һәр сарыда алтын түгел, һәр ялтыр көмеш түгел. Кемнәндер калган ярлар күп, бәхеттән өлеш түгел. Яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Карап йоклый, берәү сул якка карап. Бар мендәрләр, зар мендәрләр, ике йөрәктә газап. Сөймәгәннәр белән түгел, сөеп өзелсен үзәк. Мендәреңә иптәш түгел, җаныңа иптәш кирәк. Яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Классташларыма дип җырлаучы Гөлнур Галимованың Казандагы барлык концерт залларында да чыгыш ясаганы бар икән. Филармония булсын ул, Сәйдәш мәдәният үзәгеме яисә Чулпанмы? Гөлнур ханым безнең белән элемтәгә дә бер концерт майданчыгыннан керде. Карыйк әле. Лаеклы хит паратын яратып тыңлаучы хөрмәтле тамашачылар. Сезгә үземнең кайнар сәламнәремне Чулпан мәдәният сараеннан җибәреп калам. Казан шәһәрендә белгәнегезчә инде бик күп мәдәният сарайларында үземнең концертларымны куйганым бар. Шуңа күрә инде менә бүген шушы залда чыгыш ясаячакмын. Барыгызга да кайнар сәламнәр, исәнлек, саулыклар теләп калам.
Кайда булсагыз да исләремнән бер дә чыкмыйсыз. Бала чакның хатирәсе булып күңел калларымда җырлыйсыз. Бер-беребезне аңлап бердәм булып, мәрхәмәтле булып һичшиксез. Бала чакның авыр минутында нишләр идем икән мин сезсез. Бер-беребезне аңлап бердәм булып, мәрхәмәтле булып һичшиксез. Бала чакның авыр минутында нишләр идем икән мин сезсез. Йөрәк түрләрендә бергә шакылар, бик бәхетле шаклар онытмам. Дус һәм таты булып яшәгәннәр, һич онытылмый торган минутлар. Бер-беребезне аңлап бердәм булып, мәрхәмәтле булып һичшиксез. Бала чакның авыр минутында нишләр идем икән мин сезсез. Тырышта без шук һәм шаян идек, һәр вакытта булдык бер бөтен. Укытучыларыбыз безгә белем бирде, салып үзләренең ихлас сөюк өчен. Күз алдымнан уза бала чагым, йөрәгемдә мәктәп еллары. Дусларымнан һәр чак ярдәмгә әзер булган җылы кулларым. Бер-беребезне аңлап бердәм булып, мәрхәмәтле булып һичшиксез. Бала чакның авыр минутында нишләр идем икән мин сезсез. Бер-беребезне аңлап бердәм булып, мәрхәмәтле булып һичшиксез. Бала чакның авыр минутында нишләр идем икән мин сезсез. Бала чакның авыр минутында нишләр идем икән мин сезсез. Нишләр идем икән мин сезсез. Самат Набиуллинның эстрадага килгәненә 2 ел. Шушы вакыт эчендә ул Казанның Уникс, Филармония һәм Ленин исемдәге мәдәният сарайларында җырлаган. Күңелемә иң ошаганы Филармония ди Самат. Бу концерт залында һәр вакыт җылы атмосфера, үз өендәге кебек. Тамашачы да ничектер башка төрле, дип сөйләде башкаручы. Районнарга килсәк, Саматка Мамадыш, Балык бистәсе, Лаеш районнарында еш булырга туры килә икән. Башкаручы Мамадыш тамашачысын айрым билгеләп үтте. Бик җылы кабул итәләр диде. Димәк, киләсе җырны Мамадыш халкы айруча да сөенеп тыңлаячак. Җанга рәхәт булып куя, тавышыңны ишетсәм. Иң якын кешем син әни, син җирдәге фәрештәм. Иң кадерле ниләргә, кадерлем диеп дәшик. Тагын бик күп еллар әле, әниле булып яшик, әниле булып яшик. Өйрәткән дугаларны йөрәк түрендә йөртәм. Теләкләрем теләп сиңа кабатлыйм һәр көн иртән. Иң кадерле ниләргә, кадерлем диеп дәшик. Тагын бик күп
яши. Син булганыга әни, жылы безнең өебез. Без сиңа гомер буена рәхмәтле һәрберебез. Кадерле әниләргә, кадерлем диеп дәши, тагын бик күп еллар әле әниле булып яши. Ин кадерлем ниләргә, кадерлем диеп дәши, тагын бик күп еллар әле әниле булып яши, әниле булып яши, әниле булып яши. Татарстандагы тамашачы бик зыялы. Кайда гына чыгыш ясасаң да халыкка матур, зәвыклы программа тәкъдим итәргә кирәк. Җырлау гына аз. Биючеләр, музыкантлар да булса әйбәт, дип сөйләп китте Рамил Хайретдинов. Җырлы гаилә Рамилә һәм Рамилнең республикадагы күпчелек залларда чыгыш ясаганы бар. Татарстанның барлык майданчыклары да югары дәрәҗәдә, заманча итеп эшләнгән дигән фикердә алар. Рамил иң рәхәт зал дип үзенең туган авылындагы мәдәният йортын атады. Бу һәр җырчының шулайдыр, диде ул. Рамил белән килешми мөмкин түгел. Үз туган ягыңда, күңелеңдә якын кешеләр алдында җырлау һәр башкаручыга рәхәт минемчә. Дуслар, истигезгә төшерәм. Үзегезгә ошаган җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Тулырак мәгълүмат майдан.тв сайтында, тавыш бирү Майдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркемендә дә бара. Делисіңме яңғыр тамшысыдай, тамып керем синең тышыңа. Учларыңа тамып төшү бәхет, синдә якын сөйгән кешеңә. Делисіңме назлы җилләр булып, иркәләрмен сине битеңнән. Кояш нуры булып күнеп алам, иренеңнең кайнар җитеннән. Делисіңме назлы җилләр булып, иркәләрмен сине битеңнән. Кояш нуры булып күнеп алам, иренеңнең кайнар җитеннән. Делисіңме хәтфә үләннәрдәй, җәйлермен йөргән юлыңнан. Ялын тәпи йөргән чакларыңда, җитәкләрмен сине кулыңнан. Делисіңме назлы җилләр булып, иркәләрмен сине битеңнән. Кояш нуры булып күнеп алам, иренеңнең кайнар җитеннән. Делисіңме назлы җилләр булып, иркәләрмен сине битеңнән. Кояш нуры булып күнеп алам, иренеңнең кайнар җитеннән. Әгәр инде тумсаң эзләреңә, ак болыттан юрган ябармын. Төшләреңдә түгел өннәреңдә, сиңа илтәр юлны табармын. Делисіңме назлы җилләр булып, иркәләрмен сине битеңнән. Кояш нуры булып күнеп алам, иренеңнең кайнар җитеннән. Делисіңме назлы җилләр булып,
Дуслар, лайклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Хәзер мин сезне яшь, өметле җырчы Зәринә Әхмәдиева белән таныштырырга телим. Сәлам, Зәринә. Исәнмесез, Дилә. Хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар. Зәринә, синең белән танышуыма бик шатмын. Иманым камил, тамашачылар синең турында күбрәк беләселәре киләдер. Әйдә, бераз үзең белән таныштырып китәлек. Кайсы яклардан син күптәннән җырлыйсыңмы? Мин Балтач районы Шубан авылында тудым, хәзерге вакытта Казанда яшим. Балачактан ук җырларга яратам инде. Беренче класска кергәндә әни бию түгәрәге һәм музыка мәктәбе арасында сайларга кушкан иде. Мин музыканы сайладым. Шулай итеп 7 ел музыка мәктәбендә укыдым, кызыл дипломга бетердем. Бетергәндә мин җырлар яза башладым. Хәзерге вакытта 19 яшемдә Казан дәүләт сәнгать институтында укыйм. Венера хатны классында белем алам. Һәм дә инде җатымны дәвам итәм. Менә бит, син сәнгать институтында укыйсың икән. Мин дә аны тәмамладым. Бик яхшы уку йорты. Сиңа уңышлар телисе килә. Менә Зәринә, шундый сорау сиңа. Һәрбер җырчының нинди дә булса бер максаты бар миңа калса. Менә синең максат нинди? Кем өчен җырлыйсың син? Хәзерге вакытта минем өчен иң мөһиме ул матур итеп, дөрес итеп җырларга өйрәнү. Минемчә, һәр кеше аңа ничә яшь булса да, тормышы дәвамында һәр чак каян булса да ниндидер белем алырга тиеш. Мәсәлән, мин хәзер менә булай җырлыйм. Димәк, бер елдан мин тагын әйбәтрәк җырларга тиеш. Шулай булса, Алла бирсә, мин үземнең максатыма ирешәм. Сиңа нинди стильдәге җырлар күбрәк ошый? Нинди темаларны үз итәсең? Менә синең киләчәктәге иҗатың нинди була? Ничек итеп күз аллыйсың аны? Мин үзем төрле стильләрдә җырлар тыңларга яратам. Үзем дә җырлар язганда күбрәк төрле стильдә язам. Мин бер төрлелек яратмыйм. Темалар буенча мин күбрәк мәхәббәт темасын яратам, чөнки мәхәббәт ул иң чиста, иң рәхәт, иң матур хис. Иң үлмәс тема бит. Тамашачыларга да күбрәк мәхәббәт темасы ошый. Киләчәк турында күп сүз әйтеп булмас, ничек була, шулай була инде. Һәм дә инде иң мөһиме ул әти-әни ярдәме. Кичкенәдән конкурсларда чыгыш ясаганда әти-әни гел янымда булды. Һәр чак Зәринә, син булдырасың, Зәринә, син молодец дип әйтеп йөри иделәр. Мин уйлыйм, аларның шул сүзләре ярдәме белән мин әйбәт урыннар алган идем, әйбәт итеп чыгыш ясый идем. Шуңа күрә әти-әнинең кадерен белеп яшик, аларны хөрмәтләп яшик. Әти-әни безнең өчен һәр чак иң якын кеше булырга тиеш. Әфәрин, Зәринә, чынлап та әти-әнинең хуплауы ул бик мөһим һәрбер кешегә. Бигрәк тә инде иҗат кешесенә. Синең иҗатың гөрләп торсын, озын гомерле булсын уңышлар сиңа. Бик зур рәхмәт.
бірге өтербіз. Мен сені, сен мені яратып, мәңгі тегіз бірге яшарбыз, мәңгі бірге яшарбыз. Сен, сені генә мен яратам, сен турында һаман уйлыйм, сен елмайганда жанга рәхәт. Сені генә мен яратам, сенең турында һаман уйлыйм, сен елмайганда жанга рәхәт. Сені генә мен Сені генә мен яратам, сенең турында һаман уйлыйм, сен елмайганда жанга рәхәт. Дуслар, тапшыруны дәвам итәбез. Бүген без хит-парадтагы җырчылар белән концерт заллары турында сөйләшәбез. 20 ел дәвамында минем үземә нинди генә залларда чыгыш ясарга туры килмәде. Зур шәһәрләр, район үзәкләре, авыллар. Хәзер концерт заллары бар җирдә дә яхшы хәлдә. Барысында да ремонт ясалган, матур, җылы, иҗатны башлаган гына мәлләрдә төрлесен күрдек. Утсыз салкын биналарда да концертлар куя идек. Минемчә, эш урында түгел, дуслар. Иң мөһиме тамашачы мәхәббәте. Булар шундый кешеләр күңелләрен биреп, рәхәтләнеп, алкышларга күмеп концерт карыйлар. Артистка башкасы кирәкми дә. Миңа калса, менә Чаллы халкы нәкъ шундый. Бәхет вәгъдә итеп тагын язымыш, чакырасын ерак сәфәрләргә. Каршыга ачы җилләр исә дә, рәхәт кайтуы туган җирләргә. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз, дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз, дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Бер сүз әйтмә, күңел тулган чагым, калдырып китәмен тагын сезне. Изге үйтек, изге ният белән, дусларым озатыр өчен мине. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз, дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Сезнең җылы караш, сезнең елмаю, китмәс инде күз алларымнан. Тагын да әйләнеп кайтырмын, бормалы язмышның юлларыннан. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Unutmagыз, дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп.
Хит-парадны Газизә дәвам итә. Яшь башкаручының Казандагы күп кенә мәйданчыкларында чыгыш ясаганы бар. Уникс, Сәйдәш һәм Шулпан мәдәният үзәкләре. Мин бер залны да башкасыннан аерып карамыйм. Барысын да үз итәм. Тамашачы белән күрешү һәр вакыт зур шатлык, ди Газизә. Лайыклы хитта ул юллар җыры белән катнаша. Карыйбыз. Шара юктан юлга чыгам, алар мине әйдиләр. Син күптәннән юл кешесе, түзеп торма чык диләр. Юллар алга дәшә, ашкынамын юлларыга. Китмим әле яшьлегемнән дип моңлана чираттагы катнашучыбыз. Айгөл Хайрнасованың яраткан заллары башка җырчыларыныкыннан аерылып тора. Минем күңелемә Камал театры һәм Муса Җәлил исемдәге опера һәм балет театры заллары якын. Аларда шул кадәр күп тарих, нинди зур шәхесләр чыгыш ясаган ул залларда. Шуңа да үзенә хас бер атмосферасы бардыр дип сөйләде ул. Үзең теләгән һәр залда чыгыш ясарга язсын сиңа Айгөл. Әлегә сүзне үзеңә бирик.
узар Көмеш істеп шешілеріме Шулайда мен ышанам Ешін болып ешінеріме Біз бечерге yoқты жалы Емістерге яратылған Кетмеймелі ешілігімден Яз гүллері арасынан Яз гүллері арасынан Уйлар әлі шақты зурдан Язлар алып келу кізді Олда әлі ақ үмітлер Ерік хаман 18-ді Біз бечерге яқты жалы Емістерге яратылған Кетмеймелі ешілігімден Яз гүллері арасынан Яз гүллері арасынан Yaşıl güllerge Kile haman süyünesi Yalı küle Yana küye Yaratası süyülesi Biz biçirge yaktı jalı Yemizlerge yaratılgan Gitmemeli yaşlığımdan Yaz gülleri arasından Yaz gülleri arasından Biz biçirge yaktı jalı Yemizlerge yaratılgan Gitmemeli yaşlığımdan Yaz gülleri arasından Yaz gülleri arasından Biz biçirge yaktı jalı Yemizlerge yaratılgan Gitmemeli yaşlığımdan Yaz gülleri arasından Yaz gülleri arasından Yaz gülleri arasından Yaz gülleri arasından Бүгін тапшыруыбызны Ради Гыймазетдинов йомгаклый. Башкортстанда яшәп ятучы башкаручының күрше республикадагы концерт залында чыгыш ясаганы бар. Ә менә Татарстанда әле көттелә генә. Татарстанда танылган концертлар заллары шактый. Аларда чыгыш ясарга насыйп булсын. Чакырсалар, бик рәхәтләнеп җырлаячакмын дип сөйләде Радик. Без җырчыны Татарстанда көтеп калабыз. Ә менә хит-парадта көттөрми генә хәзер үк җырлатабыз. Сәмсез. Минем бу баянны нык аласы килә, но минем акчам юк. Бу баянны алыр өчен сиңа беренчедән нарда уйнарга өйрәнергә кирәк. Соңдан инде нык тырышырга кирәк. Күңелләрне күтәрерлек Моңнарны алдың баян Минем белән гел юлдашым Дускайым кызыл баян Кызыл баян, кызыл баян Биектә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Кызыл баян, кызыл баян Биектә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Миңа бу баян кирәк. Ә синең акчаң бармы соң? Мин нык тырыштым.
Минем белән кызыл баян Чыгайрак сәфәргә Кайгыларны оныттырып Җыр телендә дәшәргән Кызыл баян Биетә дә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Кызыл баян Биетә дә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Баян телләрендә уйный Якты кояш нурларын Дәртле баянга кушылып Җырлый кыз һәм улларын Кызыл баян Биетә дә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Кызыл баян Биетә дә җырлата Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Кошлар кунган телләренә Туеп булмай җырлап да Туеп булмай җырлап да Бер сәгать вакыт узып та китте, дуслар. Лайыклы хитларны тиешле баскычларга урнаштырдык. Сезнең белән төгәл бер атнага саубуллашабыз. Исегезгә төшерәбез, хит-парадтагы җырлар сезнең тавышларны көтә. Үзегезгә ошаган җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моның өчен җырның исемен 5533 номерына юлларга кирәк. Тавыш бирү Майдан телеканалының ВКонтактедагы рәсми төркемендә дә бар. Бүген сезнең белән мин Диля Нигъматуллина булдым. Күрешербез, дуслар. Сау булыгыз.